Бында былтыр ике баз салдык инде. Чөгәнәдә өчне, Таламаста дүртне, Яктан Торашта икене салдык. Баз кирәк инде барыбер. Монда общий ярым миңа бөтенесе 10 баз кирәк. Тагы бер 10 баз булса, базны үзебез салабыз, монолиттан заливать итәбез дә. Каркасларны ясайбыз үзебез ясап та. Монолит белән заливать итеп эшләйбез инде. Үзебез кайран Ә технологиясен өйрәндегез, әйме? Әйе, ансы җайлы инде. Алай бик авыр эшләмиләр. Эшләсәләр, шул ике атнада бер базны салалар инде. Бер баз шул теге бетон кыйбат, металл кыйбат, шул бер өч, өчтән артык тагы чыга гына инде. Но монолит баздагыга караганда, плитә базага караганда монолит баздагы карма гел икенче аның бер җире дә бозылмый, бер нәрсәсе дә Һава кермәй. Һава кермәй. Бер меңлек баз ди турында сүз бар. Ничек ике меңлекме? Бер меңлекләр дә салдым, өч меңлекләр дә салдым. Өч миллион где-то, әйме? Бер базы. Е, аларның бер меңлекләре где-то шул икегә чыга инде, тегеләре дүрткә чыга инде. Бетон белән. Так. Бу якта шул юлларны карап чыктык инде. Алимәндә дә, Кировта да былтыр 3 миллионлык щебенка салып чыгылды. Анда бер не амбар салдык берне. Шул тагы основной эшләр шул булды. Киров ягында шул комплекс инде. Шул ук Киров ягында да җорларны биш менә шулай щебенка белән салып чыгылган. Инде калынрак ташланган ягъни Кировныкы. Аның җире не своеобразныйрак бата инде. Анда хәзер 15 ел эшләйм. 15 ел салам инде ел саен. Барыбер җавала торган, бары асфальт я бетон кирәк инде. Бар киләчәккә фирмага кеше килсен өченгә беренче чиратта юлдан башласы булачак инде. Бары юл кирәк. Юл булса була инде, юл булмаса юк инде. Беренче чиратта юл. Киров Лалиман арасындагы Лалиман границасы беткәчтен бер басу бар үзенең 50 гектарлы. Шул 50 гектарлы басуны салсак, 2000 я 3000 башлык нигә молочный комплекс төзергә дигән ни бар, проектлары бар, эшләнгән планнары бар. Ну, үземнең пока теге төзергә дигән нием генә кирәк. Теге күңел белән пока бирелеп кенә бетмәем. Салырга, салмаска бик зур сумма, миллиард ярымга чыга ул. Финансы кайдан алу аласы нителгән, сөйләшенгән. Нигә ул урынны сайладык дигәндә, анда безнең суга мөмкинлек бар, анда су бар. Бүтән җирдә су бар, молочный комплекс өченгә су беренче чиратта, ана без приискага күчсәң, тем более су основной. Хәзерге көндә Кировта да, Алимәндә дә бөтен тирес көне белән басуга чыгып итеп бара, бернинди погодага карамай, любой вакытта бөтен чыгып бара басуга. Шулай бердән кителә. Бары аның өчен генә су кирәк. Ел саен бер 40-50 миллионлык техника алабыз инде без. Менә быел менә тагы бер JCB алдык. JCB-ләр хәзер өчәү. Погрузчик алган идек. Әле менә без өчәү, өчәү кайттык чәнәк кенә. Амбар техникасы. Амбар техникасы. Быел бер сушилка, может, куйсак, зур комплекслы сушилка дигәнем, нигә Киров ягына, может, уйлап бетерәм. Сыйласын сөйләшенгән. Зур, зур, куйсак, зур сушилка, газ белән бер кенә. Проблема булып тора гына. Газ җиткерү генә нирәк ул төштә. Актаныш амбарына. Ни? Орлыклар, кукурузлар ниләр алып куйдыңмы син? Импортный семеналар алып куйган быел да, әйе. Шул нигә бөтен җиргә дә шул импортный кукуруз чәчәрбез дим. Быел кукуруз семенасы проблема булды. Быел бик кыйбат та булды. Чит илдән кертүне бик ачтым. Барыбер төшкәрән генә табып бетереп киләбез хәзер. Кукуруз семена кайта инде. Былтыргысы янына 6 басу Актаныш ягында 6 басу буенча үткәрелде. Конкурска керттеләр дә үзләре кукурузниклар. Россия буенча зерно буенча да, силосный масса буенча да былтыр беренче урын алдык. Өченче ел туры шулай ук. Иң зур уңыш. По России. Ну, күренеп торадыр инде. 1000 центнер силосный масса булды, 160 центнер зерно булды. Чистагы. Кукурузда. Бер гектардан. Бер дүрт комиссия тикшерделәр дә. Шунда нигә килделәр. Азимайларың ничек? Азимайлар монда безнең Уриман ягында 200 гектар азимай, Киров ягында 600 гә якын гектар. Кировның безнең усы өлешендәге проблема, подсев әйтәсе булды, калган азимайлар пока бу өстендә нормальный. Менә алар көздән практически бөтенесе дә подкорм итеп чыгылды бит инде. Карбамид белән, селитра белән туңга кереп калды. Менә быел күрәбез ничегрәк икән. Кукуруз чәчәсе җирләр бөтен җирләрдә безнең 50 сантиметрга тирәнәйтеп эшкәртелгән. Һәрбер кукуруз чәчәсе басуларында кар тотылган. Ничә гектар була кукурузың? 1400-1300 дип тора. Ә син былтыр ни саттыңмы, юкмы кукуруз? Карнас 7000 тонна карнас салып куйдык зернога. Бүгенге көндә практически курар ашату бик шикле генә безнең. Әз генә бара. 1 кило сыерга, ярты кило. Ягел юк. Нигә яңа уңышка хәтле карнас җитәргә тиеш дип торабыз. Ә болай бер 700-800 тонна гына кукуруз зернасы саттык. Пробный гына, сугып кына. Элеваторлар тыгылды да ул чорда. Сугып тормадык инде. Так, ярар, аңлашылды. Язгы чәчүгә җитәрлек ягулык кайткан. Ниләргә уже федерациянең уже теге льготный ягулыгы. Без аны февральдә үк алдык инде. Былтыргы калган ягулыкларын алай язгы чәчүгә нигә кырмызыга җитәрлек ягулык алып куелган. Шуңа соңгыларын менә чиратка куелган, 300 тонна түләнгән, шулар кайтып бетсә. Селитраем. Селитраем. Күпме чыгасың, күпме буласың? Действующий. Былтыр гына бер кешегә ничегрәк куеп чыгабыз. Зарплата буенча проблем юк. Март ае түләнгән, иртәгә берсенә апрельгә аванс биреп дип торабыз. Зарплатаны терлекчелекнең сатудан кергән акча тулысынча нигә зарплатаны. Атышмайм, бухгалтерия үзе. Лейкоз белән хорошо полный бара инде. Лейкозы аерып бетереп барабыз, Алиман ягына чистарыбыз. Тыңламас чистарды. Менә хәзер тыңламаста нидә шырлыкта безнең 400 якын тонна чиста үсеп килә. Аларны бер оптом гына күчереп, Кировка җыеп торып, Кировтан конечный точка итеп бетерергә дип торам. Кировта менә хәзер яртысы чистарды, сыерлар да практически. Яшь малларны сеткага күчергәчтен 100 башка я икәү чыга, я өчәү чыга. Инде лейкозның йогышы кармамамада булган икән дигән фикергә килдек. Видимо, иммунитеты баштагы туган вакытта слабый булгачтын, берсе чирләсә дә калганнарына чыга. Ә инде 2 ай буена сеткада аерым яшәсәләр, аерым тәрбия күреп, бала иммунитетлары нормаль булса, соңыннан практически йогулары бик юк дәрәҗәсендә. 6 айда тикшерәбез, 100 башка я икәү чыга, я өчәү чыга, артык чыкмый бит. Лейкозлы тулысынча лейкоздан туган сыерлардан. Тегеләрнең шулай чистай. Тулысынча моны тыңламаслык. Ай, нинди Төшем була аны кармама ара тотарга кирәкми. Шулай булып чыга. Туу белән сеткада торса 2 ай, берсенә берсе контакты булмаса, 2 айдан соң уже берсенә берсе чыкмас. Лейкозлы сыер сөтен эчмәсә, Әй, әй. Практически чыган да лейкозлы сыер сөтен эчә инде. Аның бүтән сөте дә юк. Только пастеризовать итеп эчәрсең. Пастеризовать итеп эчәрсең. Әйе, пастеризовать эчәрсең. Ярар, аңлашылды. Синдә техника буенча. Белә белән проблема юк. Бunda безнең процент чагында бар. Көне җиткәч, монда акрынлап күченәчәкләр. Яшәүгә. Ярар. Алла бирсә шул, не? Кировтан күреп тора, бер дигән чыга синең. Құдай низар белән 600 башын эшләп бетерсәң, монда резервлар җитәрлек инде. Әкрен генә ала, алып бара. Кукуруз буенча әнә машина былтыр күрсәттең. Азимайларың әйбәт кенә булса, игенчелек буенча зур динамика бит инде бар агрофирма Актанышта. Әнә уздырма инде син, давай, әнә 40-ка чыга бит. Сөт буенча давай. Әнә уздырма, давай. Әнәктән беткән түгел, давай. Шуңа күрә динамика синдә дә тизрәк булырга тиеш, миңа караганда. Шул гына сиңа теләк, башка ни юк. Шул, давай. Рәхмәт. Безнең 5-9 аралыгында миссия комиссиясе килә егетләр. Монда күп районнар. Җитәкчеләр кайтып җиткәрегез. Егетләр каршы алып, әйткән замечаниеләрне, фотоларны күргәнсез, иә, Инстаграмда. Анда әйбәт фото да бар, начар фото да. Болай итеп карасаң күренәдер. Моңа кимчелекләрне бетерәбез. Амбар хуҗалыгында да шулай ук кимчелекләрне бетерәбез. Ике көн караячак. Ике көн караячак инде. Моңа түләүне аңлатып, организаторлар уже түләүне белеп торсыннар. Спецовканы киеп, Бөтен әйберсе, бөтен атрибутика белән без әйткән әйбер белән каршы алып торабыз. Башактан чыгып күрсәттек.